Худай Тәгалә сиңа сабырлыклар гына бирсен инде. Я Рабби. Шимбә буе җимбикәгә ни кирәк? Ярма күз кирәк, иннә беләшеп кирәк. Ул инәне тотарга оста куллы кыз кирәк. Нәтәликкә җиргә төшсә һуала, сезнең ише вакытыкка кыз килсәң дә югала. Ак-ак нәтәликкә җиргә төшсә һуала, сезнең ише вакытыкка кыз бирсәң дә югала. Ярма яр кирәк, яр булырлык кыз кирәк. Ул аягы төз кирәк, бир әбекәй кызыңны. Кашырга ашкыш юк, ашка салыр кызым юк, иргә бирер кызым юк, кайтыгыз да китегез. Кашырга ашкыш юк, ашка салыр кызым юк, иргә бирер кызым юк, кайтыгыз да китегез. Күккә менер баскыч бар, ашка салыр кызың бар, иргә бирер кызың бар, бир әбекәй кызыңны. Кашырга ашкыш бар, ашка салыр кызым бар, иргә бирер кызым бар, алыгыз да китегез. Кашырга ашкыш бар, ашка салыр кызым бар, иргә бирер кызым бар, алыгыз да китегез. Алыгыз да китегез, алыгыз да китегез. Аллабыз да китәбез.
Кытай фольклор этнографик ансамбле. Зур рәхмәт. Мәүлидин Нәби, гакыллы, саф күңелле, мәрхәмәтле зат туган көн бу. Матур, саф су бөтен дөньяны кирләрдән юган көн бу. Кояш нурын чәчеп, мөмин күңелләрне нурлаган көн бу. Кара йөзле кешеләрне каһәрләп, хурлаган көн бу. Имансызлар ва шайтаннар өмет изгән, көйгән көн бу. Фәрештәләр Худайга шөкер итеп башын иян көн бу. Бар дөнья ширек, вахшат золымнан тәм табар чакта, ул эшләрнең юлына сәт чигәчәк зат туган көн бу. Очар кошлар, балыклар, барча хайваннар ясый бәйрәм. Алайса безгә бигрәк бәйрәм итәргә лаек көн бу. Моннан меңнәрчә еллар элек Шинәкәй тәхәллүсе белән шундый хезмәт язып калдырган. Инде без барчагызга да тагын бер мәртәбә хәерле кичләр, мөхтәрәм кардәшләр дип дәшәбез. Мәүлид кичәбезне дәвам иттерик. Һәм инде Мәүлид кичәбезнең аерылгысыз юлдашлары ул вәгазьләр, мөнәҗәтләр һәм дини җырлар. Алар безнең асылыбызны ачырга, асылыбызда калырга һәм үзебезнең юлыбызның хаклыгыннан шикләнергә урын калдырмаслык бер дәлилләр булып торырлар. Хәзер исә мин сезнең каршыгызга чакырасым килә Мәхмүд хәзрәтне. Аның вәгазьләре шулай ук безнең күңелләргә илаһи бер җылылык өстәр. Мәхмүд хәзрәт, рәхим итегез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кайсы бер кешеләр сорау бирәләр, хәзрәт диләр, сез инде күп китаплар да укыган, һәм инде мәдрәсәләрне дә бетергәнсез, халык белән бик еш аралашасыз, һәм халык эчендә дә, хәзрәтләр арасында да төрле фикерләр бар, хәтта мәүлид турында да. Кайсы берләр әйтә, каян килгән инде ул мәүлидне уздыру, кайдан килгән инде ул шул хәдәр Мөхәммәд алейһиссәлам шушы шәхесне күтәрү диләр. Һәм бу сорауны бик еш кеше бирә, әлбәттә. Шушы сорауга җавап буларак Пәйгамбәребезнең олылыгы турында, аңа салават укуның файдасы турында һәм без бәндәләр түгел, Аллаһ Тәгалә аны олылый дигән бер фикерне белгертмәк өчен аят укып китмәкче булам. Коръән Кәримдә бу аят 15 гасыр дәвамында мөселманнар укып килделәр һәм күп мөселманнар аны яттан да беләләр. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәсен Мөхәммәд алейһиссәламны олылап әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Инналлаһа." Шунлыкта Аллаһ Тәгалә үзе ва мәлаикәтәһу һәм аның фәрештәләре юсаллуна алән-нәби, Мөхәммәд пәйгамбәргә салават укыйлар, аны мәдхлиләр, аның исемен исләренә төшерәләр. Я аyyuhallazina amanu, эй иман китерүчеләр, Раббым Алла диючеләр. Бу галәмнең хуҗасы бар, ул бердән бер Аллаһ диючеләр. Сез дә Мөхәммәд пәйгамбәрне уллап, аңа салават әйтегез ди. Аллаһ Тәгалә үзе безгә боера. Шуңа күрә бүгенге көндә без аны уллап, аңа салават әйтәбез икән, аны уллыбыз икән, без аны үз башыбыздан чыгарып эшләмибез. Аллаһ Тәгаләнең аятына буйсынып, аның сүзенә буйсынып, Аллаһ Тәгалә үзе уллагач, без ничек улламык инде ул улы пәйгамбәрне дип, шушы фикердә булып, аны улларга тиешбез. Әмма пәйгамбәр алейһиссәламны хакыйкый уллау ничек була? Беренчедән, аның тормышы белән танышып, аңа охшарга булып, анарга охшарга тырышу. Беренчесе, икенчесе аңа салават уку. Моны икенчесенә тукталып китәсе килә. Шуннан да салаватның шифасы. Күп кешеләр мөрәҗәгать итәләр: "Хәзрәт, тәнгә, җанга шифа булсын өчен ниндирәк дуа укыйк әле?" дип сорыйлар. Шушы сорауга җавап буларак әйтәсем килә: салават уку. Пәйгамбәребезне искә төшереп, аңа дуа кылу, шифаларның шифасы шунда ята. Пәйгамбәр алейһиссәлам янына бер сукыр килгән иде. Дим сукыр. "Я Расулаллаһ" диде. "Синең сулышың да, кулларың да, дуаң да шифалы. Мин күптән инде сукрайган кешемен. Шушы якты дөньяны күрәсем килә. Тагы да күбрәк синең нурлы йөзеңә карыйсым килә. Бер дуа кылсаң иде дә, шушы күзләрем ачылса иде" ди. Мөхәммәд алейһиссәлам аңа әйтә: "Эй бәндә, эй иманлы бәндә, дуа кылуын кылмыйм, әмма сиңа бер дуа өйрәтәм" ди. Шушы дуаны дәвам итсәң, шушы дуада дәвамлы булсаң, күзләрең ачылыр, шушы дөньяны да,
Allah birse inşallah minем belki nurlu yüzümni de көресің дей. Hem tigi kişiге şunday dua öğrete. Taharet algan vakitinde, hem taharet algandan soň kulunu küter hem dua kıl. Ey Rabbim, birinciden salavat ayt. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ey Rabbim, siyikli benden Muhammed hürmetine gözlerime şifa bir dip sıra. Hiç şiksiz gözlerin açılır di. Indi Peygamberimiz ölgen bola. Bu kişinin gözleri şundan da açıla. Taharet algan sayın bu gül şuşu salavatına okup dua kılatırgan bola. İn sınında ez gözleri açıla. Hem bu kişi ayta Peygamberimizni kurun kurmadım. Ama lakin şuşu duanı devam etip şifasını kurdum di. Allah Teala'ga rahmetlerini aytatırgan bola. Şuna göre bir zor şifa var salavat okuda. Hem aytası ki ta bir rivayet İbn Sirin degen bir galim hacga bara. Hacga bara da Ka'betullah yanında bir gacep kişini küre. Gacepliğinin şunda bola, bitinisi Subhanallah, Allahu Ekber, lebbeyk Allahümme lebbeyk deyip Allah Teala'nı zikir etip Ka'be yanında ileneler. Bu adım sayın salavat eyte. Adım sayın salavat eyte. İbn Sirin mindən sırı, ey bende di, nigesin di zikrini koydun, Allah'ını koydun da salavat eytesin adım sayın di. Ne buldu bu halin bilen di? Salavat eytü bir kilişip bitmez bit bu Ka'betullah yanında di. Tegi bende eyte, sin kim di? İbn Sirin eyte, min İbn Sirin di. Qarali sin tegi senin turunda galim diler, şul mindi sin di. Eyyi Allah Teala kabul etsin gilimligimne, eyyi şuşu galim indi min di. Halk dilinde şulay dip tanılam di. Qarali di, sin galim bulganga silim di. Gadi kişi bulgan bulsan silemegen bulur idim di. Hacga kilgen vakitimde, yani hacga çıkkan vakitimde tağda dirisiregi, etiyim bilen yolga çıktık di. Etiyim kızganış kilip jite almadı di. Yartı yolda eceli buldu, ölüme kildi di. Yani canın birdi öldü, Ka'betullah'a kilip jite almadı. Hem ni gacapti, yolda etiyim vefat etkenden soň, canı çıkkandan soň, yezi kapkara buldu etiyimnin di. Onun ölüğün de ol kadar indi tigi kaygılı ettirip karşı kabul etmedim. Çünkü var bizde bu dünyadan kitabız di. Ul izgi yolda Allah yolundaydı inşallah. Anın hali aybet bulurga tiyiş degen fikirdeydim di. Ama yüzü karalığı gacap buldu di. Yüzü kapkara kumur kibik buldu. Ni nerse iken di bir şüprek bilen yüzün kaplap koydum di tigi bendesili. Hem argandaydım yıklap gittim şunda di. Kım üstünde başımını koyup. Teş kurem di. Nurlu yüzlü appakka kiyingen bir bendet şimdi kilip baradı etiyimnin gavdesi yanına di. Etiyimnin yüzünde min kaplap koygan şüprekini aldı da yüzün kulu bilen sırttı di. Hem yüzü nurlanıp gitti. Min anardan sıradım di, kimsin di beyttim di. Kur'an ingen Peygamber Muhammed min dedi. Min ayttim di, nige minim etiyimnin yüzü qaraldı. Senin kulun bilen sırtkenden soň nurlandı, ne buldu? Digeş ul min anlattı di. Senin etiyin namaz oku bilen birge, anın qaysı bir günahları da var idi. Qaysı bir yaşırın günahlar işleydi ol. Amma lakin şuşu günahları anın gizin qara etdi. Amma lakin niçin min bugün kildim hem anın gizin sıpırdım? Çünkü ul mina küp salavat aytaydı. Küp salavat aytkenge göre Allah'ın emri buldu bar. Sina dua kıluşu salavat aytuşu bendenin nurlu kullarım bilen sıpır dibe aytdı. Min kildim de anın gizin sıpırdım. Şuna göre anın yüzü nurlandı dibe aytdı. Şuşu kişeyte uyanıp gittim. Etiyimnin gizin açtım. Şundan da etiyimnin yüzü tulu ay kibik yaktıraydı dip aytdı. Şuna göre etiyimni kümdim indi şu şuurunda, hacga kilip jitkinşe adım sayın salavat aytıp kilem, hem gımrimnin azağına kadar salavat ayteşekmin degen bir tilegim barlıkka kildi. Şuna göre Ka'betullah yanında da salavat aytemin dedi tegi bende. Şuna göre hürmetli din kardeşlerim, salavat aytuul şifa, salavat aytuul nur. Bir nasihat aytam, küp salavat aytığız. Gözünüzde, yüzünüzde bir nur barlıkka kileşek. Başka kişiler de bunu göreşekler. Salavat kişinin canına da, tenine de, bitine de nur hem şifa verir. Daha bir söz bilen vağazımda nasihatimni bitirem. Niçin Mevlid ayında bizning ata-babalarımız iki kişini bulsa da şakırıp iyinde meclis uzdurganlar. Mevlid meclisini bilesizmi? Bunun da sırrı var. İzgi bırıngı kitaplarda şunday söz yazılgan, eğer de Mevlid ayında bir kişi, iki kişini gene bulsa da şakırıp Mevlid meclisi uzdursa, bu yırttan bir nur çıkır iken,
Ул нур bir yıl davamında tırır, ул yurtqa bir nindi qaygı da, həsrət də, zəhmət də, sihir də kirə almaz. Əmmə lakin bir şartı var, ул yurtda günah işlənirgə tiyiş tügül. Əgər də bir yurtda mevlid məclisi uzayken, onun nuru səbəbli bir zəhmət qaygı kirməz ул yurtqa. Әмма гынах эшләнмәскә тиеш. Инде Аллаһ Тәала шушында утыруларыбызны да, шушында мәүлид уздыруларыбызны да һәм милләтебезгә дә, һәм ватаныбызга да бер нур итсә иде. Шушы мәҗлесләр хөрмәтенә Аллаһ Тәала ачлык хәсрәтләрен, сугыш афәтләрен безгә китермәсен. Шушы мәүлид мәҗлесендә, бәйрәмнәрендә, кичәләрендә әйтелгән салаватлар хөрмәтенә Аллаһ Тәала һәм дөньяда, һәм ахирәттә безнең сакчыбыз булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Рәхмәт, Мәхмүд хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, без менә бүгенге көннәргә шушы хак ислам юлына ничегрәк килдек һәм ул юлда ниндирәк кыенлыклар ашырга, ниндирәк иртәләр, ниндирәк каршылыклар ашырга узырга безгә туры килде. Җыелды Мәккәнең мөнкирләр, мөшкирләре бер кия. Утырдылар киңәш йортында гәпләп алар бер төн. Күңелләре усаллыклар, явызлыклар белән тулгач, җыен ясау гадәт иде аларда нәдүәдә көндә төн. Ул авызындагы агулы чын явызлык шишмәсен агызып, сөйләде күп Әбу Җәһил күзләреннән яшьләрен тамызып. Идәттә, борчыда безне Мөхәммәд әптәр итте, итеп иптал миннәтләрне тәмам җүнтәрттерде ди. Табиq төрле чараларны, усаллыклар кылыйк без ди. Асат безгә Мөхәммәднең үзендә әптәр атауга. Ничек тә бер сәбәп табыйк аның эшләрен чуалтырга. Әмма пәйгамбәребезнең эше чуалмады. Бүген меңәрләгән еллар узгач та, өлкән, урта буыннарның гына түгел, яшьләрнең дә телләрендә шушы Аллаһ сүзләре һәм Аллаһ сүзләре безнең башкараган мөнәҗәтләребездә дә, буыннардан буыннарга күчеп килгән мөнәҗәтләребездә дә чагылыш тапкан. Инде сәхнәгә шулай ук бүгенге кичәдә сезне зурлап, сезгә үзенең иҗат җимешен бүләк итәчәк башкаручыбызны чакырасым килә. Алинә Корбангалиева. Dünyada zahmet, ümmet üçün Mustafa sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. İlahım bu alemini senin için yarattı, evvelden ahırgaşa senin ismin tarattı. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Sen nebiler tamamı, sen barının imamı, her kim seni medhalli ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Evvel peygamberler hammasi bildi seni, hammasi seyidi seni ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Kur'an indirdi sana, yolun bildirdi sana, şeriatni bildirdi ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Sen Allah'ın habibi, günahlarının tabibi, kıl şefaat bizlerge ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyke ya Mustafa Muhammed. Mekke şehrinde durdun, atan idi Abdullah, anan idi Emine ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Seni emin dediler, seni kerim dediler, seni görkem yok
bütün Mekke süydüler. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Sina buldu din İslam, kitabın buldu Kur'an, bütün gamelge sultan sen Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Ümmeti işin kiygen, bik köp hasretler jigan, bik köp mihnetler şikken, ol Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Köp rahmet olasın sina, şuh selam olasın sina, şefkat eyle bizlerge ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Ebu Bekir Ömer'den Osman ile Ali'dir, Peygamberim yoldaşım Şehriyarlarım neredir. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Алина Курбангалиева. Мөхәммәд пәйгамбәрне зурлау аңа мәхәббәт. Менә Сөләйман хәзрәт хәзер сөйләшәк вагызның кыскача гына шәрехләве шулайрак булыр. Сөләйман хәзрәт, рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Gazi şehriyarı hem en yakın dostu Abu Bakr Siddiq razıyallahu anh sili. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen Mekke şehrine koşup bargan vakitte köp ağırlıklar sizgen edik. Müşrikler bizne ötürəsi kildiler. Velakin şuluk vakitte Allah saklap kaldı. Zor kaygılarını köngül arkalı ötkərgəndən soň, yolunu tutqandan soň, benim şul halli işəsi kildi di. Hem bizning özümüz bilen algan bir savut sit bar idi di. Şuşu sitni açıp jiberdim de işesi kilse de baribir birinci itip Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ga ustazıma Peygamberge birdim di. Peygamberimiz Bismillah aytip şuşu sitni içti dedi. Hem hatta min de tok buldum di. Sitni yaptım di. Sitni içmedim di. Ömer razıyallahu anh ayta, günlerden bir gününde min Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilen yolda bargan idim di. Şul hatli köngülüm tыныş idi. Şul hatli sini bitire almay idim di. Mine şuşu köngül tınışlığı, şul hatli bereket, şul hatli nur. Hem hatta bizning yanımızda bulgan mine şuşu ferişteler bizning bilen sohbette barganını sizdim di. Hem şuşu tınışlıkını, şuşu bereketini sizgenden sonunda köngülümden çıktı di. Hem tilimde tıya almadım di, tilimde hem ettim di. Ey Peygamber, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, min seni şul hatli yaratam, siyem hürmet item. Min senin bilen bulasım kile, dünyada hem ahirette deyip etti di. Peygamberimiz yılmayıp mina qarada da hem etti di. Sen özünün malından, mülketinden hem özünden de kübrek beni siyesinme deyip etti di. Gaylengden de kübrek, malından hem mülketinden hem gaylengden de istinrek küresinme mine deyip etti di. Min ettim iyi, sen benim işin istindi. Peygamberimiz yılmaydı bir kan vakit ütkeş mina etti di. Ya Ömer, özünden de istin mini kuyasınma. Yok deyip ettim di. Özümden tügül di. Özümni bir katı yaratam di. Ondan son seni yaratam di. Peygamberimiz başın idi köpmüdür vakit ütkeş minan ettim di. Özümden de istinrek yaratam di. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günlerin bir gününde sahabeler yanında bir vaaz sili. Hem şuluk vakitte şuşunday bir söz eyti. Ey kişiler di, eceller indi bizge karşı çıktı di. Ecellerimiz bizge karşı çıktı di, günlerimiz yakınaya di. Ahir zaman cite di, hem kıyamet aldı di. Allah'ını iske tişirigiz, Allah'ını anıtmağız deyip ettim di.
Әйтте дә bir сахаба басып әйтте: "Я Расулаллах, мин Аллаһка гыйбадат кылам, ләкин минем Аллаһны искә төшерүе сиңа салават әйтү" ди. Мин Аллаһны искә төшереп, хакыйкый мәхәббәт иясе булган затка дуа уку миңа Аллаһны искә төшерү белән бер буламы дип әйтте ди. Күпме син миңа салават әйтәсең, күпме син миңа сәлам әйтәсең ди. Мин ди 5 вакыт намазымны синең белән укыйм ди. Сиңа кулдан хәтле килгәнчә ярдәм итәм ди. Калган вакытымның эштән бер өлешен ди сиңа салават әйтәм, сәлам әйтәм ди. Пәйгамбәрбез әйтте: "Минем белән булыр өчен ахирәттә сиңа бик күп тырышырга кирәк" дип әйтте. Шул вакыттан соң мин пәйгамбәрбезгә әйттем ди: "Эй пәйгамбәр, әгәр дә мин менә шушы эштән бер вакытны түгел, менә шушы ярты вакытымны сиңа, буш вакытымны сиңа салават әйтеп, сиңа сәлам әйтеп үткәрсәм, нәрсә булыр" дип әйттем ди. Пәйгамбәрбез миңа әйтте: "Күп тырышырга кирәк әле сиңа минем белән булыр өчен" дип әйтте. Һәм шул вакытта әгәр дә мин менә шушы хәләл белән хәләл ризыкны табудан гайри, 5 вакыт намазны укудан гайри, бөтен буш вакытымны сиңа салават әйтеп, сиңа сәлам әйтеп торсам, мин синең белән булырмынмы ди. Һәм шул вакытта пәйгамбәрбез миңа әйтте ди: "Шул вакытта синең күңелеңнән кайгың китер. Гаиләң тыныч булыр, кайгы күрмәс, күңелең синең җиңеләер. Һәм шул вакытта син минем белән булырсың" дип әйтте. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга дуа кылып салават әйтү, Аллаһны зикр итү белән бер. Шуңар күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга салават әйтергә кирәк. Без башка төрле ничек үзебезнең мәхәббәтебезне Пәйгамбәрбезгә юнәлтертә алабыз? Ничек без үзебезнең мәхәббәтебезне белдертә алабыз Пәйгамбәрбезгә? Салават әйтеп, сәлам әйтеп Пәйгамбәрбез алейхи салату ва салламга. Бүгенге көндә күп кешеләр чыктылар. Күп муллалар чит илдән укып кайтучы муллаларыбыз бар. Күп зур хәзрәтләр мәүлид үткәрергә ярамый, бу бидгат икән, дин өчен хас мәҗлис түгел икән дип әйтә. Ләкин без бит Пәйгамбәрбез заманасында яшәмәдек. Ләкин без аны барбер яратабыз, сөябез. Һәм без ул көннәрне искә төшереп, киләчәгебезне өмет итәбез Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шәфаатенә ия булып, аның белән бергә җәннәтләргә керергә. Аның шәфаатенә ия булырга. Шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, без тышкы кыяфәт белән Пәйгамбәрбезгә ошый алабыз. 2 көн кирәк сакал үстер өчен, шалма шапан киеп җаулык бәйләр өчен күп эш кирәкми. Ләкин әле ул Пәйгамбәргә ошау дигән сүз түгел. Иң мөһиме, күңелеңдә Аллаһка һәм Пәйгамбәрбезгә мәхәббәт булырга тиеш. Мәхәббәт дигән вакытта Пәйгамбәрбез шушындый сөйкемле һәм матур кеше булган икән. Аның матурлыгы йөзе белән генә чагылмаган. Без беләбез, иң күркәм һәм матур кешеләр беренчесе кем булган? Юсуф алейхиссалам. Һәм хәтта Абу Хурайра әйтә, Юсуфның матурлыгы ди, ярты матурлык булган ди. Һәм хәтта хатын кызлар, менә шушы Юсуфның йөзен күргән, Юсуфның буен санын күргәннән соң, алма ричеп утырган хатын кызлар бармакларын кискәннәр ди. Әгәр дә сез, Абу Хурайра әйтә, Пәйгамбәрне күргән булсагыз иде ди. Табигиннарга сөйли бу. Әгәр дә сез Пәйгамбәрне күргән булсагыз иде ди. Ул тагын да ямдырак матурлырак иде ди. Берсе сорый, ничек Пәйгамбәр нинди матурлыгы бар иде соң аның ди. Юсуфтан да истинмәди. Юсуфтан 2 тапкыр истин аның матурлыгы бар иде ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә аңар дәрәҗә биреп, Аллаһ Тәгалә аңның артыннан кешеләр ияртеп, шушы дәрәҗә күләгәсе белән матурлыгын каплады ди. Әгәр дә менә шушы кешеләр Пәйгамбәрбезгә дәрәҗә бирмәсә, һәм шушы Пәйгамбәрнең дәрәҗә шәүләсе матурлыгын капламаса, Юсуфның бармагын кискән хатыннар гына түгел, бөтен кешелек дөньясы аңар гашыйк булыр, аның йөзенә ди, күңелләрен кисерләр иде ди. Мугаз исемле сахаба җылап утырган картлык көнендә. Һәм аның янына үзенең менә шушы аныклары килгән һәм әйткәннәр: "Дәвәт, ник син җылыйсың?" дип сораганнар. Шул вакытта Мугаз җылап утыргач әйткән: "Әгәр дә сез Пәйгамбәрне күргән булсагыз иде. Әгәр дә сез Пәйгамбәрбез заманасында яшәгән булсагыз иде ди, сез беләр идегез мин ни өчен җылаганымны" ди. Абу Хурайра әйтә, Пәйгамбәрбез яныбызга чыгып ди. Аның йөзе белән генә түгел, аның елмаюы белән нинди генә бина булмасын, биналарның менә шушы түшәмләре яктырып китә иде ди. Шуңар күрә мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбезгә салават әйтү, мәҗлесләр уздыру, мәүлид мәҗлесләре уздыру Пәйгамбәрбез заманасында булмаган. Ихтияҗ да булмаган. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям үзе ул вакытта булган.
Инде менә шушы табигыннар вакытында, табигыннар вакытында харижитләр һәм дин сүзләрен, биек сүзләренне үз шәхси мәнфәгатьләренә җиңеп, үз шәхси мәнфәгатьләре өчен, дәрәҗә һәм мал өчен кулланган кешеләрне хакыйкый галимнәр, хакыйкый әүлияләр күргәч, әйткәннәр, дин булай бетә. Әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мәхәббәт уянмаса кешеләрнең күңелләренә дип. Әйдәгез менә шушы мәүлидләрне уздырыйк. Әйдәгез Пәйгамбәребезнең туган айларында Пәйгамбәр турында күбрәк сөйлик һәм аңар салаватлар әйтеп дип, шуннан килгән ул мәүлид бәйрәме. Пәйгамбәр бит ул зур начальник булмаган, үзенә юбилейлар уздырырга. Ул хакыйкый Аллаһ бәндәсе булганга күрә, ул кешеләрнең күңелләрендә шушындый мәхәббәт нурын яндырып калдырган һәм бүгенге көнгә хәтле дә ул сүнми. Шуңар күрә бәйтләр әйтү, салаватлар ул Пәйгамбәребезнең сөннәте икән. Беренче Пәйгамбәребезгә салаватны бәйт белән Пәйгамбәребезнең шәкертләре, сахабалар Мәдинәгә күчкән вакытында, аны каршы алган вакытта җырлый башлаганнар. Пәйгамбәребезне күргәч диягә атланганнан сахабалар җырлый башлаганнар. Тала аль-бадру алейна. Караңгы төндә якты ай булып тудың син безнең арабызда, и Аллаһның илчесе Мухаммад дип әйткәннәр. Димәк, бәйтләр җырлау, салаватлар уздыру, мәүлид бәйрәмләренә бидгать дип әйтү, бу бик зур наданлык. Мунафиклар бер нәрсә белән аерылып тормаганнар Пәйгамбәребез заманасында сахабалардан. Алар шундый ук сакаллы, шундый ук чалмалы, шундый ук кешеләр булганнар. Ләкин сахабаларның күңелләрендә Пәйгамбәребезгә шиксез мәхәббәт шауклары җанган. Мунафиклар да алар ул булмаган. Аларның дөньяга зур мәхәббәтләре булган. Шуңар күрә без менә шушы хакыйкый сахабаларга тышкы кыяфәт белән түгел, менә шушы рухи халәтебез белән шарга тырышканга күрә безгә салаватлар әйтергә кирәк. Һәм бу айны бик мөбарәкләп, бик күтәрергә кирәк. Аллаһы Тәгалә рәхмәтендә булыйк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә бер кем миңа салават әйтсә, сәлам әйтсә, аңар үзем җавабын кайтарырмын ди. Пәйгамбәребезнең җавабына ия булып, ахирәттә дә Пәйгамбәребезнең шәфаәтенә ирешеп, хакыйкый Аллаһ дуслары белән бергәләшеп, шушы көннәрне җәннәтләрдә искә төшерергә Аллаһы Тәгалә насыйп миясәр кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик зур рәхмәт, Сөләйман хәзрәт.